Хәерле иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студиядә Ания Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстанда Созвездие йолдызлык фестиваленең зона этаплары башланды. Әлмәттә узган концерттан репортаж. Танылган шагыйрь Кадир Сибгатуллинның тууына 80 ел Татар китабы йортында шагыйрь иҗатына багышланган кичә узды. Татар токымлы атлар белгечләрне гаҗәпләндерде. Лениногорский районыннан атлар үрчетүче фермерлар янында кунакта булдык. Бүген 2 мартта Татарстанда халыкара хатын-кызлар көненә багышланган кайнар линия эшли. Көн дәвамында хатын-кызларны кимсетү, мыскыллауга, көнкүреш низагларына, сәламәтлекне саклауга, хезмәт хокукларын үтәүгә, балаларны белем бирү учреждениеләренә урнаштыруга, балалы гаиләләрне социаль яклауга багышланган сорауларга җавап алу мөмкинлеге бар. Сорауларга Татарстанда кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил аппараты хезмәткәрләре, Дәүләт Советының Мәрхәмәт, Милосердие хатын-кыз депутатлары берләшмәсе, Хезмәт, Сәламәтлек саклау министрлыклары, Дәүләт торак инспекциясе, Пенсия, социаль иминият фондлары, медицина-социаль экспертиза баш бюросы вәкилләре җавап бирә. Кайнар линия сәгать уннан алып дүрткә кадәр эшли, телефон номерлары экранда күрсәтелгән. Донецки һәм Лугански халык республикаларындагы хәл Татарстанда яшәүчеләрне дә битараф калдырмады. Республиканың шәһәр-район хәрби комиссариатларына Донбасстагы тыныч халыкны якларга барырга әзер торучы яшьләр килә. Донецк һәм Луганск халык республикаларында яшәүчеләрне якларга китү теләге белән республика хәрби комиссариатына инде берничә көн яшьләр мөрәҗәгать итә. Бу егетләр Татарстан хәрби комиссариатына килде. Наших ребят, которые там участвуют в специальной операции военной. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итәргә телим. Минемчә, бу безнең Президентыбыз тыныч гражданнарның иминлеген саклап калу өчен мәҗбүри керткән чара. Тәҗрибәм бар. Чакыру буенча да, контракт буенча да хәрби десант көчләрендә хезмәт иттем. Шуңа ярдәмгә барасым килә. Хотел помочь своим ребятам. Махсус операциядә катнашучыларга булышасы килү теләге бар. Махсус операция үткәрү буенча Президент карарын яклыйм. Мөмкинлек булса, мин дә ярдәм итәр идем. Владимир Путин махсус хәрби операциянең төп максаты итеп, инде сигез ел буена Киев режимы тарафыннан мәсхәрәләнеп, кимсетелеп яшәүче кешеләрне яклау дип атады. Хәрби комиссариат вәкилләре яшьләр белән очрашуга чыкты. Алар иреклеләргә шәхси гражданлык активлыгы өчен рәхмәт белдереп, махсус операциядә бары тик тиешле әзерлек үткән контракт белән хезмәт итүчеләрнең генә катнашуларын әйттеләр. Дорогие ребята, соединения и воинские части, выполняющие специальную операцию. Кадерле егетләр, махсус операцияне үтәүче хәрби частьләр тулысынча контракт нигезендә хезмәт итүчеләр белән комплектланган, сезнең ярдәм таләп ителми. Гражданлык позициягез һәм Донбасста хәрби хәрәкәтләр башлау турында Югары башкомандующий, Россия Федерациясе Президентының карарын хуплавыгызга зур рәхмәт. Егетләр тагын бер кат офицерларга теләсә кайсы вакытта ярдәмгә әзер булуларын белдерде. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Март аенда төзелеп килүче М-12 федераль трассасының Татарстан территориясендәге участогында Идел аша күпер конструкциясенең чираттагы өлешен урнаштыру күздә тотыла. Бу хакта Мәскәү Түбән Новгород Казан трассасы маршруты буенча беренче автоузыш барышында сөйләделәр. Идел аша 3 километр 342 метр озынлыгында яңа күпергә салынган ул автомагистральнең барлык участогында иң озыны булачак. Бүген Татарстанда такталарда хаталар ачыклау буенча конкурс старт алды. Бу шулай ук мәгълүмати такталар, топографик билге, юл күрсәткече яки торак йортларның урам исеме булырга мөмкин. Чарада катнашу өчен дәүләт порталында теркәлгән кулланучы булырга кирәк. Гаризаларны халык контроле бүлегендә кабул итәләр. Татар китабы йортында Кадыйр Сибгатуллинның юбилей кичәсе уздырылды. Тулырак, алдагы сюжетта. Тәүге бишек. Камыл түшәк, болыт юрган. Кадыйр Сибгатуллин 1942 нче елның унбишенче февралендә Татарстан Республикасының Балык Бистәсе районы Балыклы Чүкәй авылында туа. Мәктәптә укыган чакта ук шигырьләр иҗат итә. Күбесенчә сугыштан соң һәм хәзерге авыл тормышы турында җентекләп, үзенчә фәлсәфи уйларга төреп, халык, туган ил язмышы турындагы фикерләре белән бәйләп бирергә тырышкан. Буыннар ныклыгы, тазалык, учларда уылган арышлар. Кадыйр Сибгатуллин тууына быел 80 ел һәм шул уңайдан Татар китап йортында шагыйрьнең иҗатына багышлап кичә уздырылды. Әлеге кичәне оештыру идеясе ул күптәннән яшәп килә иде һәм инде менә Кадыйр Сибгатуллинның зур шагыйребезнең тууына 80 ел тулган көннәрдә ул тагын шулай тормышка ашты. Беренчедән, без бу кичәне Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе белән берлектә оештырабыз. Биредә нәкъ менә безнең фондлардан алынган төрле язмалар яңгырый. Иң беренче чиратта ул Кадыйр Сибгатуллинның беренче тасмага калдырылган тавышы. Икенчедән, оештыру идеясе Кадыйр Сибгатуллин минем авылдашым. Ул, без, минем һәм, гомумән, авылыбызның горурлыгы. Дөрес, миңа аның үзен күрергә туры килмәде, ул мин туганчы бер атна кала, ни кызганыч, үлеп киткән. Ләкин шулай да без аның белән аның шигырьләре аша таныштык, авылыбыз китапханәсенә йөри башлагач, аның беренче шигырьләрен укыдым. Әлеге кичәдә Кәрим Тинчурин артистлары Кадыйр Сибгатуллинның төрле-төрле шигырьләрен укыдылар, ә пианино яңгырашы иҗади кичәгә тагын да күбрәк ямь өстәде. Әлеге кичәнең идея авторы, Сценарий авторы, журналист Раил Садретдинов шушы проектта катнашырга тәкъдим иткәч, мин бик теләп ризалаштым. Беренчедән, мин аптырадым, ничек инде мин Кадыйр Сибгатуллинның шигъриятен белмим дип. Шуңа күрә Раилгә мин рәхмәтле, мине шушы Кадыйр абыйның дөньясына алып кереп киткәне өчен. Аның шигърияте чыннан да үзенә гашыйк итә торган. Беренчедән, темалар төрлелеге, икенчедән, нинди генә темага язса да, фәлсәфи тирән бик тирән казып, тирән уйлар, мәхәббәт, нәфрәт аша язып, бик ярсып яза торган булган ул һәм тормышта да бик тынгысыз кеше булган. Шагыйрьнең иҗат җимешләре белән кызыксынучылар шактый. Шигырьләр белән якынрак танышу өчен, рухи азык белән туклану өчен Кадыйр Сибгатуллинның авылдашлары, якташлары да килгән иде. Шунысы кызык, менә мондагы шигырьләр, алар шигырьләргә бик нык якын. Безнең Яхин музыкасы, дип әйтик, Мозаффаров музыкасы. Шуңа күрә менә рухи яктан алар бик тәңгәл килүе белән бәйле, без шуларны сайладык. Динә Нәҗметдинова, Ринат Сәхибгараев, Татарстан яңалыклары. Мәскәү экспертлары Татарстанда татар токымлы атларны үрчетү тәҗрибәсен югары бәяләде. Алар Лениногорский, Әлки, Теләч районнарындагы ат фермаларында булды. Әлеге атлар җирле табигый шартларга яраклашкан, чыдам, түземле токымнан санала. Лениногорский районыннан безнең репортаж. Вот этот как раз жеребец, на котором я на пробегах участвовал. На котором сказали Ишак. Да, которую так подумали, что он Ишак, а на самом деле сердце и легкие, и душа у него большая. Тәбәнәк буйлы, җыйнак гәүдәле бу атны беренче карашка чабыш аты дип әйтеп тә булмый. Ә чабышларда ул токымы гарәп атларын да артта калдыра. Тулпар, татар токымлы ат. По пробегам у нас э, Карачаево-Черкесия, Кабардино-Балкария, они все, э, ну, как бы самыми сильными считаются по пробегам. Ул көчле чабыш аты. 40 чакрымга узышуда алдан килә. Чыдамлы токым. Казанда ике тапкыр, Самара өлкәсендә узган чабышларда да җиңеп чыкты. Лениногорский районындагы бу фермада токымлы атлар үрчетәләр. 2000 ел элек атларны авыр физик хезмәт, хәрби ихтыяҗлар өчен кулланганнар. Хәтта дошман армиясе солдатлары да аларның чыдамлыгына, көченә, тугрылык саклауларына сокланганнар. Узган гасыр башында бу атлар үзләренең популярлыгын югалтты. Самат әтисе белән бергә токымлы атлар үрчетүгә кереште. Лошадей мы искали по деревням, по татарским деревням, по селам ездили. Башта атларны авыллар буенча эзләп йөрдек. Икешәр өчәрне алып кайттык. Арада төрле токымлылары бар иде. Ә татар токымлы атларны аерым асрыйбыз, аерым көтүлектә көтәбез. Татар атлары тәүлеккә 200 чакрымга кадәр ара уза ала, ә өзлексез 8 сәгать буена хәрәкәт итәләр. Аларны нигездә табигый көтүлектә көтәләр. Быел кар күп, атларга азык табуы кыенрак. Көчле, нык тояклар татар токымлы атларга тауга каршы җиңел менәргә булыша. Салкыннарга да бирешмиләр, бик чыдамнар. Шерсть у английской лошади в холод сантиметр, полтора-два сантиметра может быть. Инглиз токымлы атның йоны 2 сантиметрдан да ары үсми, ә боларының 5-6 сантиметрга кадәр үсә. Кышын алар җиңел кичерә, тиреләренә кар үтми. Саматның 300дән артык татар токымлы аты бар. Аларны сату өчен үрчетә. Сатып алучылар арасында Мәскәү эшмәкәрләре дә бар. Җитлеккән атларның бәясе 250 мең сумга җитә. Тайларны арзангарак саталар. Һәр атның үз кушаматы. Аларны атларның холкын, үзенчәлекләрен исәпкә алып кушалар. Кая бара, кричу. Понимает? Да. Алар күндәм, сүзләрне яхшы аңлыйлар. Кая киттегез дип кычкырсам, кире борылалар яки туктап калалар. Өй ягына барганда мин аларга киттек дип кычкырам һәм алар өйгә таба бара. Бу хуҗалык республикада татар атларын үрчетү буенча беренче үзәк булды. Әлеге токым рәсми рәвештә теркәлгән. Хәзер Нәбиуллиннар гаиләсе үз фермаларын туристлык үзәге итүне һәм милли спорт төрләрен яңартуны күздә тота. Фанис Мөхәммәтов, Фирүзә Насыйрова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары, Леногорский районы. Татарстанда Созвездие Йолдызлык фестиваленең зона этаплары башланды. Әлмәттә 22нче телевизион яшьләр фестиваленең беренче этабы гала-концерт белән тәмамланды. Конкурс ничек узды, җиңүчеләрне киләчәктә нәрсә көтә? Болар хакында киләсе язмада. Про меня вы не забывайте, на концерты почаще приглашайте. 300гә якын концерт номеры, һәрберсенең үз тарихы, аларны зур сәхнәдә яшь талантлар башкара. Созвездие Йолдызлык фестиваленә республиканың 6 районыннан меңнән артык катнашучы килде. Аларның максаты бер – сәләтләрен күрсәтү, финалга узарга тырышу. Эта сцена, она стала не просто главной площадкой. Безнең сәхнә көньяк-көнчыгышта фестивальнең төп мәйданчыгы гына түгел, ә безнең якның барлык талантлы яшьләрен дә үзенә берләштерде. Катнашучылар 5тән алып 21 яшькә кадәр: вокал, ансамбльләр, хореография, конферансье, җырда иң яхшы музыка, җыр тексты, видеоклип номинацияләрендә чыгыш ясыйлар. Барлык зона сайлап алу турлары фестивальнең рәсми сайтында трансляцияләнә. Шуңа күрә тамашачылар залдан гына түгел, онлайн форматта да карый ала. Огромная радость, огромное счастье. Уже 22 год. Бик зур шатлык, зур бәхет бит бу. 22 ел инде Татарстанда балалар үзләренең сәләтләрен күрсәтәләр, фестивальдә кызыксынып катнашалар. Сайлап алу турлары Татарстан районнарында, Казанда уза. 9 апрельдә финалистлар Казанның Уникс мәдәни күңел ачу комплексында, 22 апрельдә Созвездие Йолдызлык арт-резиденциясендә узачак финалда катнаша. Алия Галиуллина, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары, Әлмәт. Чулпан мәдәният үзәге Казан шәһәр филармониясенең төп концерт мәйданчыгы. Ел башыннан бирле биредә берсеннән берсе кызыклы чаралар уза. Татарстанның атказанган артисты Сиринә Зәйнетдинова концертын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да күреп кайтты. Сиринә Зәйнетдиновага әлеге сәхнә бик кадерле. Нәкъ менә Чулпан үзәге ачылганда аның таланты республика күләмендә Татарстанның атказанган исеме бирелеп бәяләнде. Әмма җырчыга исемне халык бирә, ә тамашачы аны беренче җырыннан ук моңлы сандугач дип атады. Яшәү матур, яшәү шундый матур. Иң яраткан җырларының берсе Яшәү яме. Аны тамашачыга таныткан җыры да шушы. Җырның сүзләрен дә, көен дә Гөлнур Айзат иҗат иткән. Концертта аның исеменнән кызы Назлыгөл котлады. Сезгә дә Гөлнур Айзат әниемнән, сезнең бик күп җырларның авторыннан, Буа ягыннан бик күп кайнар сәламнәр. Бик зур рәхмәт сезгә, иҗади уңышлар. Сиринә Зәйнетдинова иҗатында Гөлнур Айзат исеме аерым урын алып торуы юктан гына түгел. Аларның иҗади дуслыгы Ашыктырма вакыт, Рәхмәт тормыш, Моңлану җырлары белән сыналган. Концерт программасының исеме дә Яшәү яме дип атала. Сиринә бит ул халкыбызның моңлы сандугачы. Менә аның белән шул хәтле рәхәтләнеп, ләззәтләнеп кенә эшлисең. Аның моңын һәрвакыт тыңлап торасың. Бу концерт шундый җиңел куелды. Без инде монда әз генә сюрпризлар да, бүләкләр дә әлбәттә куштык. Чөнки бу концертның исеме Яшәү яме дип атала. Менә безнең яшәвебез ничек, шушы концертта шулай. Шуңа күрә барлык борчу, хәсрәтләрне онытып, бары тик кешеләргә шатлык, бәхет өләшергә генә кирәктер дип уйлыйм. Дүрт тапкыр Болгар радиосының Милли музыкаль премиясе, Татар моңы, Рәшит Ваһапов конкурсы лауреаты Сиринә Зәйнетдинова моңлы җырларга өстенлек бирә. Халыкчан тембрлы тавышын тамашачы бик тиз таный. Җырчы буларак халыктан килгән моң һәм тамашачы күңеленә үтеп барып җиткерә белә торган һәр җырның ноктасына өтеренә кадәр тамашачыга җиткерә алган шәхес һәм халыкчан җырчы дияр идем. Моңлы кешенең язмышы да үзенчәлекле була диләр, шулай бит. Сиринә менә шушы сүзләргә бик нык туры килә торган зур шәхес дип уйлыйм мин. Шуңа күрә аның тамашасы, тама, концерты да бик тә үзенчәлекле бара. Елата да, көлдерә дә, елмайта да дип әйтик, әйме? Бик ошый, Аллага шөкер, күңелле концерт, күптән көтелгән концерт. Төп чыгышы белән Сиринә Нурлат районы Үрнәк авылыннан. Андый исемле авылдан булу үзе бер җаваплылык өсти. Хөрмәтле Сиринә, хөрмәтле милләттәшләр, мин үзем Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән, Казан бүлеге исеменнән, Норлат халкы исеменнән, туган ягыннан Сиринәнең һәм инде Норлат районының хакимият башлыгы Алмаз Ахметшин исеменнән дә бик зур рәхмәтләр әйтәсе килә сезгә, тамашачыга, шулай сезнең иҗатыгызны күреп, карап, сокланып, без дә килдек. Аллага шөкер, сез инде Норлат районында булганда халык өчен бер Казанда булган бер йолдыз. Туган як, әти-әнигә багышланган җырлар аеруча тойгылы. Яшәү яме концертының беренче бүлеге тамашачыны туган авылына, туган нигезенә алып кайтты. Әтисе Фәнис истәлегенә башкарылган җыр да үзәкләрне өзәрлек, залда утырган әнисе Фатыйма апаны гына түгел, тамашачыларны да елатты. Фатыйма Закирова кызы Зәйнетдинова. Әни шушы чәчәк бәйләмнәрен безнең рәхмәт йөзеннән йөзе бик ак итеп ал әле. Озак, озын еллар яшә. Әлеге концертка әзерләнгәндә якыннарының ярдәмен тою зур көч биргәндер Сиринәгә. Бүген минем хатыным матурымны Сиринә Низаметдинова концерты, шуның белән котлыйм мин аны. Вот чәчәкләрне дә алып килдем анарга. Айратның кулында чәчәк бәйләмнәре икәү булуы да очраклы түгел, берсен хатынына, берсен кызына дип алган. Әнисе белән сәхнәдә Ильвина да җырлады. Мин кечкенә чактан бирле әниемнең тавышын ишетеп, аның җырларын бергә җырлап үстем. Ул мине кечкенә чактан ук үз җырларын өйрәтте. Сәхнәгә дә бергә чыктык кечкенә чактан. Һәм мин бик горурланам, минем әнием шуның хәтлек талантлы, шундый матур тавыш белән яулаган кеше өчен мин бик горурланам. Сиринә Зәйнетдинова концертын Рөстәм Закиров, Илгиз Зәкиев, Рафаэль Якупов һәм Казан бию ансамбле артистлары чыгышы да ямьләде. Очрашулар көтеп яшәгән тамашачы өчен ике сәгатьтән артык барган концерт бер мизгелдәй үтте дә китте. Сиринәнең Ашыктырма вакыт җырындагыча күрешүләр әлегә җырлар булып кала. Мөршидә Җиһан, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Мәскәү татарлары штабы нинди проектларны гамәлгә ашыра? Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Исәнмесез! Татар милләтен берләштерү мәсьәләләрендә Мәскәү татарлары штабы бәяләп бетергесез зур эш алып бара. Юкка гына әлеге оешманы Татарстанның лаеклы таянычы дип атамыйлар. Хәзерге вакытта Мәскәү татарлары Милли татар конгрессын булдырды. Бу турыда Мәскәү татарлары штабы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев белән сөйләшербез. Исәнмесез, Рөстәм әфәнде. Исәнмесез. Бик куанычлы хәбәрләр белән килгәнсез Казанга. Сезнең штаб үзгәрешләр кичерә икән, әйеме? Да, безнең штаб әкрен генә инде хәзер менә штабка безнең 25 ел. Менә без аны әкрен генә күчерәбез инде шул Национальный конгресс татар Москвы и тюркский народов инде, тюркский халыклар белән инде. Менә шундый без оешма оештырдык. Минюстта регистрация үттек инде. Моның бик э, зур була инде мөмкинчелекләре. Без аны инде икенче шәһәрләргә. Димәк, бу инде э, үзгәреш дигәндә, димәк, бу инде киңәю, зураю. Киңәю, зураю, дәрәҗә үстерү инде бу. Бу без эшләрне эшләйбез Василь Гаязович белән, Данис Фанисович белән киңәшеп инде. И менә бу безнең оешма керә ВКТга. Безнең сөйләшү. Татар конгрессына. Бөтен конгресска кереп инде, шунда бергә конгресс белән киләсе елларда инде шулай иттереп бергәләп эшләргә инде. Гомумән алганда, Мәскәү татарлары ничек яшәп ята анда? Мәскәү татарлары гөрләп яшәп ята да. Без инде гел җыелабыз. Менә безнең тагын яңалык шул. Без менә хәзер бит 30 ел ВКТ була, и безнең була 1100 ел исламны кабул иткән дә. Менә шуларга багышлап без ике атна элек ачтык яңа YouTube канал DL16 YouTube канал. Безнең штабның YouTube каналда бер меңнән ролик, 20 мең подписчик. Безнең өч штаб бар Мәскәүдә. Штаб татарской молодежи, штаб областьта инде. Менә яшьләр штабында безнең 4 мең ярым подписчик инде YouTube'та. Безнең оешманы көнгә карый 70-тән 80 мең кеше. Менә YouTube'ны, бөтен суммарны, дүрт аккаунтны алсагыз, безне карый 70-80 мең кеше көнгә. Шулай итеп без интернет челтәрләренә бик зур игътибар былай да итәбез. Хәзер конгресс булгач, еще да ныграк та тюркский халыклар белән эшләп инде ныграк игътибар итәргә планнар төзибез. Ә менә сез әйттегез, әйеме, YouTube каналларда без инде гел эш алып барабыз дип. Нәрсәләр урнаштырасыз әлеге YouTube Ну, каналларда? безнең YouTube каналны без инде милли хәрәкәтләрне, значит, татар милли саклау өчен, культур саклау өчен безнең гел шундый рак, шундый роликлар. Менә YouTube'та без менә бер ел элек булды бер 100 ел, значит, Татарстанга, да. Менә шунда без 100 кешедән алдык интервью. Менә ничек алар менә хезмәт керткәннәр Татарстанга, ничек алар эшләгәннәр. 100 кешедән алдык шундый без видео. Кызыклы форматта алып Кызыклы барасыз, димәк, форматта әйме? алып барабыз инде дә. И менә хәзер без 30 ел була ВКТ, без 30 кеше таптык. Менә алар ничек ВКТны төзегәннәр, ничек оештырганнар, нинди өметләр белән аны башта булган инде ул планнар төзегәннәр. Менә шул 30 кешедән без алабыз хәзер интервью, менә алар сөйләйләр. Ничек ул ВКТ оештыру башланган. Безнең бит инде җан исәп алу булды, әйеме, анда да сез бик актив эшчәнлек алып бардыгыз. Без анда бардык, менә Петров көннәрдә йөрдек без. Бөтен Россиядә без менә 20 шәһәргә барып, менә зур шәһәрләргә шунда яшьләр белән без эш алып бардык. И менә шунда без менә җан исәп шул булганда инде безнең барлыкка килде яңа яшьләр группа. Алар 300, 430 кеше, алар студентлар гына. Татар, башкорт студентлары Мәскәүдә. Менә без аларны бүлмибез. Безнеңчә башкорт безнең, значит, туган кешеләр алар безгә. Без аларны бүлмибез. И шул яшьләрдән шундый без оешма кордык. 430 кеше менә шул гел студентлар гына. Алар менә шул Мәскәүдә укый торган студентлар инде. Аларны без гел җыябыз, дуслаштырабыз, туганлаштырабыз. Димәк, дуслык җепләре берләштерә, әйеме? Берләштерә, берләштерә инде дә. Сез бит әле менә интернет мәйданчыкларда һәм инде теге дуслашып, аралашып кына яшәү түгел, китаплар да чыгарасыз, шул исәптән менә сезнең бик матур милли календарьларыгыз да, өстәл календарьларыгыз да дөнья күрде. Менә без быел тагын бер календарь чыгардык инде дә. Аның бик татар оешмалары көтеп тора, көтеп Бу торды инде. мәгълүмати календарьлар, Да, әйеме? Да, бу менә инде аның тәрҗемә белән ул нинди быел менә шундый зур чаралар булачак, нинди безнең кешеләр турында менә, значит, шуларны барсын да без шул календарьга керттек. А китап безнең инде ул былтыр чыкты. Былтыр ул татар дөньясы бик көтеп торды ул китапны. Ул китап бик истәлекле, бик фикер йөртә торган, бик шундый ул без аны ясадык ул 10 мең экземпляр. Менә 5 меңен без былтыр тараттык. Менә шул татар тора торган зур шәһәрләргә, 10 районда Татарстанда без презентация ясадык. Ә быел инде менә бу конгресс национальный хәзер бу китапларны таратачак. Шул ук инде менә калган 5 меңен без шулай итеп бу эшне дәвам итәбез. И шәһәрләргә барып инде менә бу оешмаларга шул китапны 5 меңне таратабыз инде. Эшегез нәтиҗәле булсын, Рөстәм әфәнде. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.